театрына исәнлек, саулык телим. Хәерең белән матур гына эшләсеннәр. Шушында концертта, спектакльгә килсәң, күңелләр күтәрелеп кайта. Аларга исәнлек, саулык бирсен Раббим, аларны Ходаем. Мин аларның барысын да яратам. Без Зәңгәр бик яратабыз. 59-нчы тапкыр килдек. Һәм 197 сезонында Камал театрга уңышлар телибез. Барысы да яхшы булсын. Күптән Зәңгәр килергә теләгән идем. Ничектер килеп чыкмый иде. Менә ниһаять килдем. Миңа гел әйтәләр иде, классика бит ул, ник бармыйсың, Зәңгәр барырга кирәк дип. Шуңа ниһаять килдем. Уңышлар телим. Камал театрына безгә бик ошый. Вообще я живу в Санкт-Петербурге, но родом из Якутии. Я даже еще в Кремле не была, но пришли в театр посмотреть. Все очень здорово. Сезне bütün tiyatro ahillari, artistlar isminden yana 117. tiyatro sezonu başlağı bilen tebrik eterge ruhsat etiniz.